Бик атаклы булган менә бусы өстәге ситсы. Шул кадәр матур яшькелтерәк яфраклар белән. Менә шундый ачык кызыл төстә төрле яулыклар күрсәтелә. Шул ук Баранов ситсысыннан ясалган тукымаларны күрәбез. Чәчәкле яфраклы орнамент, ачык төсне, кызыл төсне яратканнар инде. Менә монда Кириллов дигән художник, Мәскәү художнигы 2018 елда картина ясаган. Аның картинасы Баранов, Асаф Баранов фабрикада дип атала. Кызыклыгына килеп чыккан, промышленник килгән фабрикага. Карый тукыманың сыйфатын. Тагын ике күлмәк менә күрсәтелә шул Баран ситсыларыннан, Барановский ситсылардан. Сол яктагысы шактый гына матур. Хәзердә шундый фасонда һәм төстә кияләр бугай. Только хәзер инде гади ситсыдан түгел күлмәкләр. Вискозадан в основном. Бу күргәзмә вакытлыча гына эшләй. Барановский ситсыларга багышланган күргәзмә. Монда уже сарык белән кызны ясаган художник. Подкопаева дигән художница ясаган. Бусы да аның картинасы, ярмарка дип атала. Шул ук Подкопаева дигән художницаның картинасы, кыяшта пешкән битләре, крестьянканың кызыл яулыклар белән менә.